Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Информатика, җәмгыять белеме һәм география. Белем тикшерү системасында нинди үзгәрешләр? Фонтаннарда су коюны катгый тыела. Бу нәрсә белән куркыныч булырга мөмкин? Информатика, җәмгыять белеме һәм география. Булар 9-нчы сыйныф укучылары арасында иң популяр фәннәр. Мәктәп укучылары имтихан тапшыру өчен нәкъ менә шул предметларны сайлый. 11-нче сыйныф укучылары чит телләрне һәм биологияны өстен күрәләр. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венера Харисов сөйләде. Белем тикшерү системасында нинди үзгәрешләр булды? Алдагы минутларда сөйләрбез. 21 майдан 9 һәм 11 сыйныфларны тәмамлаучылар өчен кызу чоры йомгаклау аттестациясе башланды. Традицион рәвештә ул ОГ һәм ЕГЭ формаларында уза, әмма быел кертелгән үзгәрешләр дә бар. Быелгы уку елында Яршаллы шәһәре мәгариф учреждениеләреннән 9-нчы сыйныфны тәмамлаган 322 укучы туган татар теленнән дәүләт йомгаклау аттестациясын тапшырды. Узган ел белән чагыштырганда туган татар теленнән дәүләт йомгаклау аттестациясын быел 2 тапкыр күбрәк укучы тапшырды. Моннан тыш 11-нче сыйныфны тәмамлаучының бер фән буенча имтиханны яңадан тапшыру мөмкинлеге бар. Ләкин шуны истә тотарга кирәк, беренче имтихан нәтиҗәләре юкка чыгарылачак. Шулай ук математика буенча белемнәрен тикшергәнче 2 атна алдан укучылар аның дәрәҗәсен үзгәртә алганнар. Чаллы чыгарылыш сыйныф укучылары имтиханнарны уңышлы тапшыра алсын өчен уңайлы шартлар булдыруны сорады. Смотреть, чтобы все было нормально. В рамках существующих требований, но спокойную атмосферу нужно создать. Это зависит от руководителя образовательных учреждений, конкретно от тех, кто принимает экзамен, от тех, кто создает условия. С улыбкой на лице, доброжелательность должна быть. Экзамен должен быть как праздник, не как идешь на Голгофу. Чыгарылыш кичәләренә килгәндә, быел алар 28 һәм 29 июнь көннәрендә узачак. Лилия Гатина, Эльмира Геннадинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу yüзү урыны түгел. Мәдәният һәм ял паркы предприятиесе хезмәткәрләре балалар суда коенырга теләгән фонтаннар турында нәкъ шулай диләр. Мондый күренешләр Чаллыда күзәтелә. Ни өчен андый урыннарда су коену тыела? Бу нәрсә белән куркыныч булырга мөмкин? Сорауларга җавап киләсе материалда. Эсседән качып кайберләре кулларын һәм аякларын юешләтергә тырыша, икенчеләре фонтанда сулыклардагы кебек йөзүне өстен күрә. Ләкин Мәдәният һәм ял паркы предприятиесе хезмәткәрләре кисәтә, моны эшләргә ярамый, бу куркыныч. В фонтанах установлено электрооборудование, висит электропроводка. И даже в случае, как в нашем случае, надлежащего монтажа и качественного обслуживания, не исключен факт того, что ребенок может банально подскользнуться и ухватиться за этот провод и его оторвать. Таким образом, под угрозами на поражение электрическим током. По электрическому току здесь у нас работает подсветка. Работает она, конечно, вечером, но она все равно включается. И поэтому, чтобы защитить детей от воздействия током, нужно до них это донести. Хотелось бы сказать, чтобы родителям, чтобы они довели и объяснили своим детям, чтобы фонтан лазить запрещено, категорически запрещено. Шулай ук хезмәткәрләр коры фонтаннар янында булганда да соклык чараларын үтәргә кирәклеген искәрттеләр. Аерым алганда бик тиз йөгермәскә, бер-берең белән бәрелешмәскә, су эчмәскә һәм биткә су сипмәскә, чөнки су махсус бакларда тора һәм көн саен алмаштырылмый. Это не специальное место для того, чтобы ребятки купались здесь. Действительно, это должно быть место отдыха, красоты. Вот, да? Да. Вот, обязательно так. Невооруженным глазом видно, что нечистая вода. И заразы, кишечные палочки и все такое. Но купаются дети, даже когда еще школы работали, я видела, что дети уже в формах ныряли, когда только запустили воду. Фонтанда күп кенә металл әйберләр һәм таш элементлары да бар, аларда җиңел генә таеп китеп җәрәхәтләр дә алырга мөмкин дип кисәтә хезмәткәрләр. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Татарстанда хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә аерым игътибар бирелә. Яр Чаллыда искәрмә түгел. Шулай итеп, шәһәрнең 3 район администрациясе аларның һәрвакыт игътибар үзәгендә тота. Алар гаиләләргә кунакка киләләр, аларга нинди ярдәм кирәклеген беләләр. Бүгін безнең төшүр төркеме дә ватанны саклаучы гаиләсенә кунакка килде. Примите небольшой подарочек. Спасибо большое вам. Поздравляю с отпуском.
Жигули кушыматлы сугышчы туган шәһәр шолыга ялга кайткан алгы сызыкта ул инде 1 ел. 2023 елның 6 июньдә хәрби хезмәткә контракт төзегән. Беренче бурыч тыныч халыкны яклау ди ул. Алар көн сайын неонацилистлар тарафыннан ут астында калалар, ә соңгы очрак турында ватанны саклаучы зур борчылу белән сөйли. Враги, как у нас, жестокие. Как видите, они в основном по мирным жителям тоже бьют. Вот за неделю в 4 утра произошел прилет ракеты. Попал в жилой дом. Погибла дочка маленькая, 5-летняя, и ее мама. Сейчас выжить не было. Ни дома, ни семьи, никого нет. Дом просто заброшен остался. Из-под завалов там вытаскивали, кто ближе был из наших бойцов. Шолылы алгы сызыкта булганда шәһәр хакимиятенең аның әнисен онытмауына бик шат, ә бүген ул автозавод районы администрациясе башлыгыннан җылылык проблемасын хәл итүдә ярдәм итүен сорай алды. Наши городские власти не забывают, на каждый праздник очень хороший продуктовый набор дают. Спасибо им огромное. На концерты приглашают. У меня в одной комнате нет 3 года уже отопления. Полностью, можно сказать, отсутствует. Но вот сегодня я вопрос задала, и мне обещали этот вопрос решить. Это, конечно, осенью. На территории Автозаводского района проживает 545 семей военнослужащих, проходящих службу в рамках специальной военной операции. Со стороны администрации района, руководству города оказывается посильная поддержка данных семей. Проводятся мероприятия, предоставляются места в детских, дошкольных учреждениях. Шулай ук мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында бушлай туклану, балаларның лагерьләрдә ял итү, түгәрәкләрдә һәм секцияләрдә шөгыльләнү мөмкинлеге бар. Хәрби хезмәткәрнең гаиләләре хакимият ярдәменә өмет итә ала. Лилия Гатина, Эдмир Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Яр Чаллыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Биредә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәре тәкъдим ителә. Моннан тыш төрек текстиле дә бар. Күргәзмә Үзәкрәт сәүдә үзәгендә элекеге балалар дөньясы бинасында урнашкан. Белоруссиядан килгән сыйфатлы уңайлы аяк киемнәрне һәркем бәяли ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлау мөмкинлеге, шулай ук арзан бәяләр беркемне дә битараф калдырмаячак. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киемен табарга була. Вообще белорусская обувь нравится многим. Мы почему и пришли, вот искали, где еще есть белорусская обувь. Почему-то не нам, ну, может быть, люди не знают еще, не нашли. Вот пока вот единственный магазин, вот мы вернулись опять сюда и все-таки купили здесь. Күргәзмәдә шулай ук төрек текстиле дә тәкъдим ителгән. Монда сыйфат һәм уңайлыкны бәялүчеләрне сөендерә торган төрле үй уңайлыкларын сатып алырга мөмкин. Юрганнар һәм мендәрләр, кровать комплектлары һәм плетлар йомшаклык һәм уңайлылык белән аерылып тора. Вчера по совету продавца приобрел себе подушку. Сказали, что она снимает стресс и дает возможность хорошо выспаться. Думал, что шутят. Но действительно проснулся полный энергии и сил. Решил приобрести себе еще 4 подушки. Себе, маме и любимой теще. Подушки очень отличные, всем советую. Такие комплекты подходят для тех, кто ценит качественный и здоровый сон, ведь от него зависит запас бодрости и сил здоровья нервной системы. Одеяло из комплекта имеет уникальный дизайн стежки. Оно может использоваться как легкое летнее одеяло или как демисезонное, благодаря своему дышащему наполнителю. Такие комплекты очень легко стираются вместе с одеялом, избавят вас от процедуры упаковки одеяла в пододеяльник. Белоруссия аяк киемнәрен һәм текстильне Мусачил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.